رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا Yıldan var bir neçə tapdır. Şunda rəhmət idi. Во-первых, zor rəhmətinə Alfiyə, Leniza mənə bugün kim əzirləgən salatlarını, kim mında mənə xidmət edib qoyğan. СВО, значит, mənə bugün Alfiyə idi обещала, Tatarca обещала. Ничек? Да, mənə bugün mında 7 kişi var idi. СВО bilan qatnaşqan bu oğulda. Mənə biz onlarga xəbər yürüyüşə idi. Xuşsənəş, ixtibar kırtəbiz обязательно. Ну, mında indi mənə biz значит, sizin Hazretini bir soğunalar Nijnikamski'da. И ол мында жышырақ келсен үшін біз оңар картина келдік. Нижникамский картина мына қойдамын канал. Мында келіп, Нижникамскийді сағынып, әлі кім білер, может быть, әлі келе қойтырда бізге. Зор рахмет еді администрацияға шулдай бізге ихтибар. Иште енді мен болдым, бірінші тапқыр Агрызский Сабан тойда. Мына бик күрәшәсе киләдер. Безнең бик нәсил күрәшче. Минем былтыр күрәш булмады. Менә икенчеләй килеп инде Алла бирсә күрәшергә исәп. Шулай итеп Мәскәүгә сарыкнап китәргә исәп. Тырышып карарбыз да. Шуңар инде менә монда Ямалеевлар, Тулбаевлар, монда и бүген иң зур безгә инде хәбәр. Менә безнең бик Шәкер әби, да? Шәкер әбине Исанбайдан монда инде арбага утыртып почти сотканнар булып да. Вот. И монда шулдай хәбәр килде, шул Шәкер әбинең килмүче, таныштыручы Ибраимның хатыны, оказывается, Салауштан булган икән. Безнең бу жактан да нәсел, бу жактан да гел Салауш белән бәйләнгән инде. Ну, безнең нәсел менә, допустим, безнең Красногорда бар Халима апа. Да? Ул bir 40 ел инде бөтен Красногорның мусульманство аның үстә. Менә бар шундый авыл Кишкутан. Анда безнең Галия апа еді. Да, гомер буе шул Галия апа шул авылны инде. Менә безнең Зульфира хәзер аның продолжение инде тоже мусульманча инде. Шуңа инде безнең бик Шәкерт бабай ул бит берәү генә булган. Менә шул 30 авылга ул бул берәү генә. Башта Уразай, оннан соң Куянлы, мәне сез белмәйсез дә. Куянлы, оннан соң Ямырза, шул бер генә шәкерт булып инде бөтен монда шәкертлек аның безнең нәселдә шулай без сезне урамга чыгып әйтсәгез Ямалеев кем дип бер кеше сезгә әйтми кем ул. Әйтсәгез шәкертләр кайда дип сразу миңа бармак күрсәтәләр. Шулай итеп ул менә ул безнең шулар инде безнең нәсел ул как-то ответственный за мусульманство бу регионда инде. Шулар инде без менә тырышабыз, менә Красногорда мәчет төзелек инде. Бу минем абыйның малае булалар, шундай мәчетләр төзеп, шундай асыллар үстереп. Дөнья күләмендә шундай кешеләргә савап эшләгән өчен мин Рөстәмгә барлык кешеләргә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бу изге аш, дини аш, кешеләрне зур улы бәхеткә индергән аш. Менә безнең туган кияү төзеде Ямырзада, допустим, да, тоже менә мәчет. Вот. Ну, монда мәчет бар. Бик яхшы менә җыр төзегәннәр монда җегетләр инде. Вот. Шуңар Алла бирсә хәзер җышырак килербез. Барыгызга да яхшы сәламәтлек, зак гомерләр, тагын Алла бирсә очрашырга язсын. Безнең дуаларны кабул итсен Алла Тәгалә. Уразаларны тоже кабул итсен инде. Рәхмәт. Хәйрле кишләр, тагын бер тапкыр мөхтәрәм, кадерле мөселман һәм дин кардәшләр, килгән кунаклар. Беренчедән бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Әлбәттә, Рөстәм абыйга үткән атнада суббота көнне ул миңа шалтыратты. Шушы көндә ясыйбыз ифтар диде. Син килсәң, әйбәт булыр диде. Мин үзем жолда идем, без суга бара идек как раз. Бөтен гуманитарный грузларны илтә идек. Менә Аллаһка шөкер. Шулай işten sonra әйләнеп кайттык. Менә килдек, күрештек. Biz tamam bu çakırğanız üçün бик зур рәхмәт. Шушы
ифтар ашларына. Бик зур рәхмәт менә пешерүчеләргә, уларга. Бик тәмле ризыклар әзерләгәнсез, бик зур рәхмәт. Ашлар да бик тәмле, бәлешләр да бик тәмле. Бик зур рәхмәт сезгә шушы матур өстәлләр әзерләгәнегез өчен. Кулларыгыз авыртмасын, кулларыгыз озак булсын. Менә әйтеп китәргә кирәк, берничә район тормышы турында да әйтәм. Мин бу отчетный сессияга сезгә киләлмәдем. Минем заместитель килде, Ямалиев Илфат Ильясович. Районда обстановкалар тыныч, районда обстановкалар әйбәт, яхшы дип әйтергә кирәк. Без инде хәзер менә социально-экономик развитие буенча 43 район арасында 21-нче урынны тотабыз. Бу инде безнең өчен бик әйбәт, яхшы урыннар. Бөтен программаларда да катнашабыз. Республика рәисе Рустамович бик нык булыша, бик нык поддерживать итәләр. Федеральный проектлар буенча менә мәктәптә МФЦлар да салабыз, клублар да ремонтлыйбыз, жоллар да бик каты төзибез. В общем, бөтен эшләр дә сәнсәле кенә бара. Нәрсә әйтәсе килә, менә рәхмәт, менә бик шат мин менә шу мәҗлестә яшьләрне күрүгә. Менә яшьләрнең булуы бик әйбәт. Бар бөтенегезгә дә исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Барыгызга исәнлек, сәламәтлек телим, озын гомер телим. Дөньяларыгыз тыныч булсын. Бик рәхмәт.